Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина. Бүгінгі чыгарылышының төп темалары. Борчыган сұрауларны уртага салып, шәһәр җитәкчелеге белән очрашулар башланды. Еллар узган сайын батырлыгы горурлык хисе уята. Каһарман шагыйрь Муса Җәлилнең 120 еллыгына багышланган әдәби музыкаль кичә узды. Игелекле эш, халыклар дуслыгы йорты гуманитар ярдәм җыйды. Тормыштан алынган җырлар Добробат төркеме Түбән Камалар алдында чыгыш ясады. Иртәгә Рамазан айының 9-нчы көне сәхәр һәм ифтар вакытлары. Аның иҗаты бөтен илгә билгеле, ә батырлыгы еллар узган сайын горурлык хисе уята. Бүген халык иҗаты йортында каһарман шагыйрь Советлар Союзы герое Муса Җәлилнең тууына 120 ел тулуга багышланган әдәби музыкаль кичә узды. Татар халкының бөек улын тирән хөрмәт һәм рәхмәт хисләре белән искә алырга йөзләгән Түбән Камалы җыелды. Бәйрәмнең кайбер мизгелләрен сезнең игътибарыгызга тәкъдим итәбез. Әнә ул башын горур тоткан каһарман шагыйрь быел Муса Җәлилнең тууына 120 ел. Ул 38 яшендә герой булып башын салган. Тик аның шигъри мирасы үлемсез. Бүген халык иҗаты йортында каһарманның иҗат җимешләре яңгырады. Биредә Батырлык юллары дигән муниципаль конкурсының җиңүчеләрен бүләкләү тантанасы узды. Бүгенне мин мәңге онытмам. Үзем күрдем, үз күзләрем белән. Үкереп акты ничек елгалар. Балалар күк ничек күкси, яшен түкте ярсып җир ана. Муса Җәлилгә багышланган аның шигырьләрен уку бәйгесендә барлыгы 203 кеше бәйгедә катнашты. Финалга чыкты безнең 62 бәйгече һәм дә инде җиңүчеләр рәтенә 36 нәфис стасы килде. Быел бәйгегә кичкенәләр катнашуы бик тә мәртәбәле булды. Үзләренең матур чыгышлары белән, авазларының матур әйтүләре белән тамашачыларны сокландырдылар. Халык иҗаты йорты күреп торасыз шалгыр килеп тора. Биредә китап сату ярминкәләре урнашкан, безнең китап күргәзмәләре оештырылган. Шулай ук 11 җәлилче бүген һәрбер тамашачыны каршы алды. Тамчылар сәнгать мәктәбенең рәсемнәре урнаштырылган. Мин бу конкурста һәр елны катнашам. Бу елы мин финалга кереп 2нче урын алдым. Муса Җәлилнең иҗатын мин бик яратам. Аның шигырьләрен ятлап мин конкурсларда җиңәм. Мин Муса Җәлил исемендәге 1нче гимназиядә укыйм. Муса Җәлил ул татар халкыбызның каһарман шагыйре. Ул Бөек Ватан сугышында бик күп батырлыклар күрсәтте һәм 1956 елда ул Моабит дәфтәре дигән циклын чыгарды. Аның Вахшет, Яшана, Бүреләр дигән шигырьләре чыккан. Эзләнү отряды инде шушы җирләргә барып, казу эшләре үткәреп, менә шушындый сугышта калган табылдыкларны алып кайттылар һәм безнең гимназиягә тапшырдылар. Бу табылдыклар безнең музейга тапшырдылар, бик кадерле бу безнең музейга, без бик кадерле сөктәбез, йөртәбез һәм инде менә шушы кичәгә дә инде башка кунаклар да күрсеннәр дип алып килдек. Менә бу бит инде безнең патроннар суга торган сумка. Менә без инде менә күрәсез күргәнегезчә бу инде патроннар коробкасы. Табигать миңа сәнгать өлкәсендә иркенләп җәйләргә талант бирде. Музыкага булсын, рәсемдә булсын, әдәбиятка булсын. Яшьтән кызыксынучан, көчле һәм булдыклы бер бала идем мин. Оренбург өлкәсендә туган Габгади малай башта Казан, аннары Мәскәү дәрәҗәсендә танылу ала. ТСРның язучылар берлегенең идарә рәисе була. Сугышка китеп, дошман кулына эләгә, җәзалап үтерелә. Халык иҗаты йорты сәхнәсендә каһарман шагыйрьнең тормышын, иҗатын һәм көрәш елларын поэзия, бию, вокал аша күрсәттеләр.
Авыр булды миңа айрылу, рәхәт булыр кайткач күрешу. Артык аңа барлык бүләктән, минем аны сөеп сагынуым. Муса Җәлилнең шигырьләре һәр кемгә бала чактан таныш. Әсирлектә иҗат ителгәннәре бөтен дөньяга билгеле. Алар Моабит дәфтәрләрендә тупланган. Бу патриотик әсәрләр музыкаль шигъри кичәдә яңгырады. Альбина Вәлиева, Максим Липин, НТР яңаклары. 11, 12 һәм 13 микрорайоннарда яшәүчеләр көнүзәк мәсьәләләр турында шәһәр администрациясе һәм идарәче компания вәкилләренә турыдан-туры мөрәҗәгать итә алдылар. Очрашу 15 мәктәпнең актлар залында оештырылды. Аралашуның төп темасы күп фатирлы йортларга хезмәт күрсәтү һәм янәшәдәге территорияләрне төзекләндерү. Күп санлы сораулар йортларның гомуми торышына, фасадларны һәм коммуникацияләрне ремонтлау сыйфатына кагылды. Идарәче компания коммуналь хезмәтләр җитәкчесе һәм территориаль иҗтимагый үзидарә вәкилләре шәһәрдәшләрне борчыган сорауларны контрольгә алдылар. Очрашу кысаларында 12 һәм 13 микрорайоннарның территориаль иҗтимагый үзидарә рәисе 2025 ел йомгаклары турында доклад белән чыгыш ясады. Ачык диалог форматындагы мондый очрашулар башка микрорайоннарда да үткәреләчәк. Халыклар дуслыгы йортыннан һәм позывнойлы хәрби хезмәткәр өчен гуманитар йөк җибәрелде. Хәйрия эшен милли оешмалар башлап җибәрде. Посылка хәрби сорау буенча тутырылган. Кроссовкалар, оек-башлар, эчке киемнәр, тәмтымнар, маскировка шелтәрләре. Барысы да пөхтә итеп төрелгән һәм махсус хәрби операция уздыру зонасына җибәрергә әзер. Чарада хәрби хезмәткәрнең әнисе дә катнашты. Ул Түбән Камаларга рәхмәтен белдерде. Гуманитар ярдәмне Газель автомобилендә бүлү үзәгенә тапшырачаклар. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез. Шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Безнең номер 8917 90 73 077. Үзләре иҗат итәләр, үзләре башкаралар. Җырлары, хәрбиләрнең сугышта күрсәткән батырлыклары, язмышлары турында барысы да тормыштан алынган. Добробат төркеме Түбән Камалар алдында чыгыш ясады. Әлеге коллектив махсус хәрби операция ветераннарыннан тора, күңелгә үтеп керерлек патриотик җырларны безнең иҗат төркеме тыңлап кайтты. Сәхнәдә Добробат төркеме солистлары Иван Хомяков белән Марат Сейфуллин 2022 елда махсус хәрби операция зонасында танышканнар. Соңрак музыкаль коллектив оешкан. Хәзер автомат урынына кулларында микрофон. Шигырь юллары күңелгә үтеп керерлек, барысы да тормыштан алынган. Җырлары хәрбиләрнең сугышта күрсәткән батырлыклары, язмышлары турында. Үзләре иҗат итәләр, үзләре башкаралар. Репертуарда берничә дистә җыр. Әниләр темасы иҗатларында аерым урынны алып тора. Залда утыручылар, ватанны саклаучыларның ата-аналары, хатыннары һәр чыгышны көчле алкышларга күмәләр. Музыкаль төркем гастрольләргә дә еш чыга. Бергә хезмәт иткән дусларын күреп, хәлләрен белешү төп бурыч диләр. Иртәгә Рамазан айының 9-нчы көне сезгә сәхәр һәм авыз ачу вакытларын тәкъдим итәбез. 27 февральдә җомга көнне кояш 6 сәгать 29 минутта чыга, сәхәр 4 сәгать 27 минутта тәмамланырга тиеш. Авыз ачу 17 сәгать 8 минутка туры килә. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Сагынып көткән олы кунагыбыз Рамазан айы җир өстенә аяк баса. Рамазан айлары mübarәк булсын. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: кем ялган сүзләр сөйләүдән һәм гөнаһлар кылудан тыелмаса,
Аллаһка аның ашау эчүдән тыелып торуы кирәк түгел. Исегезгә төшерәм, безнең тапшыру кичке 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татарлайф аккаунтында да урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез, безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.